Күп балалы гаиләдә туу олы бәхет ул. Чөнки син бу катлаулы дөньяда бер ялгыз булып калмаулыгың билгеле. Менә инде без дә Аллага шөкер 8 бала булып үсеп, бүген төпчек сеңелебез Якупова Гүзәлия Сабир кызының 55 яшьлек юбилей тантанасын каршылыйбыз. Дип башлаганнар Югары Терешка авылында гомер кичерүче бер туган иң өлкән апагыз Наиля Сабировна, җизнәгез Рафаил Сабирович, племянницагыз Гөлнара, тормыш иптәше Ришат, балалары Гөлназ һәм Риналь, Тольятти шәһәреннән племяннигыгыз Радик, тормыш иптәше Венера, балалары Айрат һәм Алмаз белән. Якын кешебез мәктәпне тәмамлап, үз теләге белән кечкенәдән үк хыялланган сәүдә тармагында эшләр өчен белем алды. Язмыш аны 35 ел элек Карамалы авылыннан Югары Терешка авылына китерде. Үзләренең матур гаиләләрен корып, алар татулыкта һәм мәхәббәттә матур гомер кичерделәр. Алтын куллы, уңган хуҗабикә буларак, сөеклебез инде 30 ел сәүдә тармагында эшләп килә. Тормыш иптәше Ринат Сабирович белән ашыкмыйча, тормыштан ян һәм тәм табып үз кибетләрен алып баралар. Аның шундый матур холыклы булуына без таң калабыз. Ул гомердә кеше рәнҗетми, авыр сүзләр әйтеп, кешенең кәефен төшерми, гомере буе йөзендә бары елмаю балкый. Киявебез белән еш кына безгә килеп китеп йөриләр. Туганлык җепләрен үзмичә, матур яшәгәннәре өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыйплар булсын аңа. Алда да шушылай матур аралашып яшәргә язсын иде. Яраткан кешебез. Бүген календарда иң матур дата, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Кадерлебез, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән тәбрик итәргә. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, баланыкларыңның рәхәтен күреп, озын-озак яшә. Тормыш иптәшең белән никадәр язган гомерләрегезне парак кошларда яратышып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп узыгыз. Без сине бик яратабыз. Сеңелебезнең кулларыннан алтын гына кыелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тыелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып яктылыкка барырга. Гүзәлиягә гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһның бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Шулай бүген улы Ленарга да 16 яшь тула. Шиксез шатланып, аны да матур бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Үз улыбыз сыман якын булган балабыз. Менә инде син мәктәпне тәмамлап, кулыңа җитди документ, аттестатыңны алдың. Синең алда зур сайлау юлы. Нинди генә һөнәр сайласаң да, я булмаса мәктәптә калу теләге белән янсаң да, без сиңа бары уңышлар телибез. Һәр вакыт куйган максатларыңа, теләкләреңә ирешергә язсын. Яннарыңда ышанычлы дуслар гына булсын. Безне дә һич онытмыйча, хәлләр белгәләп, казанышларың белән шатландыр. Үсеп җитте инебез, җитез бер егет булды. Бүген менә туган көне, аңа 16 тулды. Барыбыз да җыелышып, ихлас килеш котлыйбыз. Иң изге теләкләрне сиңа, Ленар, юллыйбыз. Бәхетле бул, саулыклы бул, хыяллар чынга ашсын. Булган барбер шу мәшәкать тәгәрәп артта калсын. Хөрмәтле Гүзәлия Сабировна һәм Ленар, туган көннәрегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Аккан сулар кебек, әлегенә идең яшьлектә. Моңсуланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеяң белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Мәхәббәтнең татлы җимешләре бүген сиңа терәп тормышта. Янәшәңдә дуслар туганнар